Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Авыл хезмәтчәннәренең кызу эш вакыты бара. Азнакайда иң яхшы белгечне сайлыйлар. Татнефть компаниясеннән тагы бер музыкаль бүләк. Әлмәттә чәчүгә төштеләр. Беренчеләрдән булып чәчүгә Шагылтау, Зәй, Союз Агро һәм Токарликов исемендәге хуҗалыклар төште. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча 23 апрельгә 1950 гектар мәйданда язгы культуралар чәчелгән. Уҗымнарны тукландыру, дым каплау буенча эшләр төгәлләнеп килә. Шул ук вакытта пар җирләрен эшкәртү дә бара. Гомумән алганда районда 40 000 гектар мәйданда язгы культуралар чәчеләчәк. Зәй хуҗалыгында чәчүгә 21 апрельдә керештеләр. Биредә кыр эшләренә ай башында ук тотынган булганнар. Кышын ук ашламалар кайтарылып, уҗымнарны тукландырганнар. Хәзер исә арпа чәчәләр. Быел хуҗалык мәйданнары тагын 1500 гектарга артып, тулаем алганда 3000 гектарны тәшкил итә. Зәй хуҗалыгында иген үстерү белән бер рәттән сөт җитештерүгә дә зур әһәмият бирелә. Биредә 300 баш мөгезле эретерлек асрыйлар. Аларның һәрберсендә махсус чиплар урнаштырылган. Колактагы биркаларда төшерелгән QR-код ярдәмендә иң гади Android белән дә бөтен мәгълүматны укырга мөмкинлек бирә. Һәр сыердан тәүлегенә уртача 19 литр сөт савалар терлекчеләр. Бер сүз белән әйткәндә, Зәй хуҗалыгын башкаларга үрнәк итеп куешлы. Шуңа да биредә Әлмәт районында терлекчелекне үстерү мәсьәләләренә кагылышлы семинар узды. Анда башлыча нәселле терлек санын арттыруда мөһим роль уйнаган ясалма орлыкландыру хакында сүз барды. Бүген бу эш район хуҗалыкларында нибары 78% күләмендә генә башкарыла. Безнең бурыч әлеге санны 100%ка җиткерү дип белгечләр. Бүгенге көндә Әлмәт районында 7800 баш мөгезлек, шулардан 2150 сыер, савым сыерлары. Уртача сөт Уртача сөт бүгенге 41 тонна, ул 18 литр бер сыерга чыга. Ел дәверендә 6000 литрдан узып киттек. Безнең киләчәктә һәрбер сыердан искусственное семенение кертеп 7000-8000 литрга хәтле җиткерү турында эш. Бүтән дөнья хезмәтне саклау көне уңаеннан Азнакайда хезмәтне саклау буенча иң яхшы белгеч дип исемләнгән муниципаль конкурс уздырылды. Финалда барлыгы 5 конкурсант көч сынашты. Әлеге чара хакында тулырак мәгълүматны Эльмира Шәрифуллина җиткерер. Конкурс 4 этапта узды. Беренче этап – визит карточкасы. Бу өлештә катнашучылар үзләре белән таныштырып уздылар. Икенче этап – теоретик сораулар. Билетлар буенча сорауларга җавап өлешендә конкурсантлар үзләрен лаеклы күрсәттеләр. Өченче этап – кейслар чишү. Шулай ук сорауларга җавап формасында узды. Ә җанатарлар чын күңелдән борчылып көч биреп утырдылар. Дүртенче этап – сабый авазы белән дип исемләнде. Бу өлеш башкаларына караганда да кызыклы, мавыктыргыч булды. Жюри әгъзалары киңәшкән арада тамашачы хезмәтне саклау темасына кызыклы видеоролик карады. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урын 4нче балалар бакчасы белгече Әлфинур Дәүләтшинага бирелде. Я сегодня участвую в этом конкурсе. Бүгенге җиңүем өчен үземнең ярдәм төркеменә зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Алар ярдәме белән мин бүген район буенча беренче урынны алдым. Азнакайда хезмәтне яклау айлыгы бара. Шул максаттан район буенча бик күп чаралар уздырдык. Мероприятиеларны уздыруда ярдәм иткән өчен район башлыгы Шайдуллин Марсель Зуфаровичка зур рәхмәтемне җиткерәм. Бүгенге конкурста катнашучыларга, җиңүчеләргә эшләрендә зур уңышлар телим. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт халкы тынлы тавыш белән бер рәттән Татарстан Республикасының Яшьләр симфоник оркестрын тыңлап, рухи азык алды. Әлеге мөмкинлек калабыз халкы һәм кунаклары өчен нефтьчеләребезнең чираттагы бүләге. Тулырак Фирай Юнусовда. Татарстан Республикасының Яшьләр симфоник оркестры 22 апрель кичендә Нефтче мәдәният сараенда чыгыш ясады. Бер сәгатьтән артык барган программасы белән ул Әлмәт тамашачыларының күңелен яулады. Ахаңлы, моңлы, сихри музыка мондый тамашаны күрү бәхетенә ирешкәннәрне чын мәгънәсендә әсир итте. Безгә монда бик ошый, зур, иркен, матур зал, зур рәхмәтләребезне Татнефть хәйрия фондына җиткерәсебез килә. Шушындый авыр вакытта аларның ярдәме белән рәхмәтле тамашачылар алдында чыгыш ясыйбыз. Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән уңайлы, яхшы автобусларда йөреп, Казаныбызда гына түгел, Татарстаныбызның төрле шәһәрләрендә, Алабуга, Иннополиска да барып чыгыш ясарга насыйп булды. Бүген инде менә Әлмәтнең мәдәният сарае сәхнәсендә.
Татарстан Республикасының Яшьләр симфоник оркестры 2012 елдан бирле халык күңелен яулый. Оркестрда 8 яшьтән 18 яшькә кадәр балалар теләп катнашалар. Более, может быть, талантливые, может быть, Монда более- талантлы, көчле уйнарга гына түгел, ә үзләре эшләргә теләге булган балалар җыелган. Оркестрда 18-20 яшьлек яшүсмерләр белән бер рәттән 8-9 яшьлек скрипкада уйнаучы нарасыйлар да бар. Алар бик теләп йөриләр, яраталар. Оркестр һәр вакыт актив концерт эшчәнлеге алып бара. Казан шәһәренең һәм Татарстан Республикасының төрле концерт залларында үз программалары белән даими чыгыш ясап торалар. Татнефть ярдәме белән Нефтьчеләр каласында да үз чыгышлары белән тамашачы күңелен яуладылар. Концерт замечательный, мы в полном восторге. Концерт бик ошады. Татнефтькә безгә чакыру биргәннәре өчен, шушындый яхшы җанлы музыка күрсәткәннәре өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Чыгыш вакытында тамаша залы тынлы тавыш, классик музыка, Бах, Чуковский көйләре белән бер рәттән Фәрит Яруллин әсәрләрен дә яңгыратты. Фирай Юнусова, Айдар Кабиров, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Рамазан айы дәвам итә. 24 апрель көнне сәхәр 1 сәгать 24 минутта тамам. Ифтар вакыты 18 сәгать 52 минут. Ураза тоту балаларга ярыймы? Бу сорау күп әти-әниләрне борчый. Әлеге мәсьәләгә ачыклыкны Әлмәт шәһәре һәм районы имам мөхтәсибе Фәхим хәзрәт Әхмәтҗанов кертә. Изге Рамазан айының 2нче 10 көнлегенә кердек. Аллаһы Тәгалә адәм баласының һәр кылган гамәле үзе өчен булса, уразасы минем өчен һәм мин аның өчен бирермен дигән. Үз акылында булып, юлда, сәфәрдә булмаган, авырмаган, балыглык яшендәге һәр мөселман бу айда ураза тотарга тиеш. Йөкле яки бала имезүче хатын-кызга ураза тотмаска киңәш ителә. Кайбер сабый балалар кызыксынып әти-әниләре, әби-бабайлары белән ураза тотарга теләк белдерәләр. Балаларга ураза тотарга ярыймы дигән сорауны Әлмәт шәһәре һәм районының имам мөхтәсибе җавап бирә. Балаларга ураза тотарга ярый. Бу әйбер теге ничек әйтим, рөхсәт ителгән, әмма ләкин мәҗбүриләп булырга тиеш түгел ул. Бала үзе тотып, чөнки балик булганчага кадәр ул инде мәсәлән безнең яшьләребез, бала сабый балаларыбыз әле 12-13 яшькә кадәр дигән сан буенча гына алсак та 12-13 яшькә кадәр дип аталабыз, әйтәбез. Кайберләр 15 яшендә дә балик булмаган була. Бу аларга да кагыла. Аларга ураза тоту фарыз түгел. Шуның өчен әмма тотсалар була. Хәзер Рамазан айында көн озынлыгы уртача 16-17 сәгатькә сузылганын исәпләсәк, сабыйга көне буе ашамый тору бик авыр. Балага авыр икәнлеген күрәсез икән, ул вакытта ураза тотыру дөрес булмас. Чөнки тәнебезгә авырлык килү Аллаһ Тәгаләгә кирәкми. Без инде киңәш итәбез нәрсә балалар уразасы тотырга. Ул ничек инде, мәсәлән, сәхәр вакытында сәхәргә торып, ризык ашап, әти-әниләр белән бергә, гаилә белән сәхәрдә тәмле була ул. Аннары соң иләгә кадәр, мәсәлән, обедка кадәр ураза тотырга мөмкин алар. Ураза обедта авыз ачалар да, тагын яңадан ниятләп кичкә кадәр, ифтарга кадәр ураза тоту балалар уразасы дип атала. Иң мөһиме, балага авыр һәм ураза тотарга мәҗбүр итеп булмасын. Көчләп дингә ияләштерү юлы дөрес булмас диде нәхилләре. Баланың уразага керүнең үз файдасы да бар. У түземлерәк булырга өйрәнә, чамак хисе дигән әйберне аңлый башлый. Тәрбия гаиләдән башлана. Сабый бала өчен әти-әнисе үрнәк булып тора. Элек әби-бабайлар кичкенә вакытта бездә сәхәргә торып ашыйдыр, шундый тәмле буладыр иде. Анда юклы барлар ризык булган иде, итода тәмле исләрендә калган. Хәзер алар үзләре олы кешеләр булдылар, әмма сагынып сөйлиләр. Бу инде нәрсә ияләшү. Дугасын ирәнә уларның дугасын ятлый, шунда дугасын кабатлый, ничек ураза тотырга икәнлеген. Ягъни ашау временный промежутыгы башка төрле булса да, әмма ләкин аның эчке мәгънәсе, ураза мәгънәсе барыбер нәрсәшле балада булса да саклана һәм кала. Әлмәт районы авыллары мәдәният йортлары каршында үзешчән театрлар эшләп килә. Шуларның берсе Яңа Нәдер авылының Илһам халык театры. Әлеге коллектив бу көннәрдә тамашачыларына яңа спектакль тәкъдим итте. Премьерада Рәдифә Нугманова булып кайтты. Театр коллективы Яңа Нәдердә 2002 елда авыл китапханәсе мөдире Гөлүсә Вафина тырышлыгы белән оеша. Халыкны илһамландырып торучы коллективны Илһам дип атыйлар да. Соңрак ул мәдәният йорты каршында эшли башлый һәм 2013 елда халык театры исемен алуга ирешә. Шул дәвердә Идел йорт театр коллективлары төбәкара фестивалендә катнашып, Илһам халык театры 3 тапкыр җиңүчеләр исемлегенә эләгә. Беренчесендә иҗат төркеме 3нче урынны ала, икенчесендә дебют номинациясендә режиссер бүләкләнә, өченчесендә театр артисты Рәзинә Миңнегалиева икенчел пландагы роле өчен җиңү яулый. Безнең шундый традиция, иң беренче авылга куйганыбыз юк бер вакытта да. Башта күрше авылга я Бишмунчага, я Кам Исмаил авылына киләбез. Дә анда ничек дип әйтим, генеральный репетиция кебек үткәрәбез инде.
Менә. Шулай итеп Камага килдегез. Бүген менә Кам Исмагил авылы халкына үзебезнең тамашаны тәкъдим итәбез инде. Ни өчен үзегезгә куймыйча башта күршеләргә барасыз? Күршеләрдә әллә йомшагракмы тамашачылар? Чынлап та безнең нәдер халкы ничек дип әйтим? Таләпчәнрәк. Шуның өчен башта куябыз күрше авыл халкына күрсәтәбез. Оннан соң инде рәхәтләнеп, җәелеп торып үзебездә уйныйбыз. Күптән түгел халык театры режиссерлы да була. Яңа спектакльне Әлмәт драма театры артисты Ләйсән Нуриева Әхмәдиева белән чыгару мөмкинлеге туа. Бу юлы тамашачыларга Туфан Миңнуллинның Исәнмесез пьесасы буенча "Син 18-дә, мин 17-дә булсам иде" дигән спектакльне тәкъдим иттеләр. Менә бу костюмер эшеме гомумән спектакль театрда эшләгән кеше. Моны кем башкара театрның үзендә? Профессиональ театрда бу эшне сез эшләтәсез. Постижер, әлбәттә, безнең гример бар. Гөлнар апа. Шуңа күрә мәйтәм үзенең хәтта үземә дә чәч тә ясаганым юк дип, әле сөйләп кенә утырадыр идем. Туры килә икән ул. Эшләргә дә. Менә тырыша мәш киләбез, грим салабыз. Укыган вакытта бит грим серләрен өйрәткән булганнардыр, әйме? Әлбәттә анысы. Грим дәресен бик яратадыр идем. Сез һәр кем образын тудырасыз монда? Кем образын тудырасың син? Ниме, ирек, мулла. Бабай ясыйбыз. Яшь кенә егеттән. Бабайга чынлыкта ничә яшь? 32. 32 яшьлек җегет бабай була. Ничек җиңелме образга керү? Ну, башта җиңел түгел, ну, хәл җиңел. Ияләшеп була. Ияләштем инде, Аллага шөкер. Бик тиз генә алып кирип китте ул үз образына кереп. Ну, мин үзем инде уже 5нче ел сәхнәдә уйныйм. Шуй, бик тә шуй. Минем хыялым шулай иде, сәхнәгә менү иде. Театрда 7 кеше уйный. Налия ханым үзе, Рәзинә Миңлегалиева, Рафис Кашапов, Зөлфия Камалова, Рамиля Хафизова, Наил Шайдуллин һәм Альберт Закижанов. Төрлесе төрле өлкәдә эшләсәләр дә, аларны сәнгатькә мәхәббәт берләштерә. Бер гаилә булып эшлибез, бер гаилә булып яшибез, ди алар. Ул минем илһам чыганагы. Яшәргә, тормышны ямьләндерә. Эштә дә этәргеч булып тора. Һәм инде хыялы кешеләр барда театрга омтыла торганнардыр димме? Театр җине белән хыялланган, театр җине кагылган миңа. Әлбәттә килми кала алмадым. Менә 5нче театрым, 5нче спектакль куябыз Алла бирсә. Инде исән-сау башкарып чыгарга язсын. Әлбәттә мин сәхнәдә, мине сорыйлар, санаторийларга барсам да, кая барсам да, сез әле артистмы дип көлдерәм. Мин 45 минут мине җибәрәләр дә, мин 45 минут сәхнәне басып торам. Ана минем арттан бөтен артистлар да юньле булмасалар да, аларны барсы да яхшы чыга. Шулай итеп, кызыктырам халыкны, кыздырам халыкны. Шулай итеп, әлбәттә мин сәхнәдән төшмәдем бер кашанда. Аллага шөкер, мәктәп яшеннән үк инде әле һаман уже пенсиядә. Бигән хәзер Аллага шөкер яшем дә бар. Ну, сәхнәдән төшеп булмый. Спектакльнең премьерасы Кама Исмәгыйльдә узды. Халык тамашаны яратып кабул итте. Димәк, якын арада Илһам театры Яңа Нәдер халкы каршында да чыгыш ясаячак. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты өчен Кама Исмәгыйль, Яңа Нәдердән. Әлмәт Луч телекомпаниясе. Бу атна спорт чараларына бай булды. Иң кызыклыларын сезгә тәкъдим итәбез. 16 апрельдән 18 апрельгә кадәр Оренбургта безнең акробатлар ачык чемпионатта һәм Оренбург өлкәсе беренчелегендә катнаштылар. Ярышта Рәсәйнең төрле шәһәрләреннән Саратов, Салават, Стәрлетамак, Магнитогорск, Казан, Яршаллы, Лениногорск, Әлмәт һәм Оренбургтан 200дән артык кеше катнашты. Нефть каласын 19 спортчы тәкъдим итте. Барлык акробатлар призлы урыннарга лаек булдылар. Шулай ук Әлмәт командасы каты көрәштә яхшы результатлар күрсәтеп, ярышның иң баш призы Евразия кубогын яулады. Спорт мәктәбе тәрбияләнүчеләре һәм тренерлары күрсәтелгән ярдәм өчен Татнефть компаниясына рәхмәтләрен белдерә. Шул ук вакытта Саранскта су спорты төрләре сараенда 29-нчы мастерс категориясында йөзү буенча Рәсәй чемпионаты узды. Ярышларда 700 Рәсәй спортчылары катнашты. Нефть каласы һәм республикабызның данын 2 спортчы яклады. 50-54 яшьлекләр категориясында Альберт Ишмөхәмәтов 400 метр комплекслы йөзү арасында 3нче урынны яулады. 44 яшьлекләр категориясында Илдар Шәвәлиев 200 метр комплекслы йөзү арасында 3нче урынга, 400 метр арасында ул 2нче урынга лаек булды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Милина Хәсәншин һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.